Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Рәшит Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте фонды җитәкчесе, продюсер Рифат Фаттахов. Рифат әфәнде, исәнмесез. Исәнмесез. Рифат әфәнде, сез менә 55 яшь гомерегезгә шактый гына саллы, матур дәрәҗәләргә, исемнәргә лаек булгансыз. Әле мин сезнең регалияларның барысын да атап бетермәдем. Сез бер үк вакытта Татарстан президенты каршындагы сәнгать советы әгъзасы да, сез туган ягыгызның дәрәҗәле гражданины да, сез Татарстан продюсерлар берлегенең рәистәше дә, сез әле философия фәннәре кандидаты да. Кыскасы гына әйтеп әйткәндә, кемсез? Кем дип атарга сезне кыскача? Мен Рифат Фаттахов. Шуның белән Җитәр дип уйлыйм. җитәр. Менә сез нәкъ минем икенче сорауга үзегез менә шул кадәр төгәл җавап бирдегез. Шаккаткыч. Кеше бит бигрәк тә сәнгать дөньясында башта исем ясый. Исем иннәннән соң аның үзенә эшләргә тиеш була. Бүгенге тел белән әйтсәк, дивидендлар китергә. Менә сезнең исемегез бүгенге көндә сезгә ни дәрәҗәдә дивидендлар китерә? Сезгә бөтен ишекләрдә ачыкмы әле? Төрлечә булады, һәр ягы бар. Исем дивиденд китерә дигәннән бер кызыклай бер, күптән түгел мин бер җырчы белән сөйләшәм бит. Шакырам аны бер мәҗлескә, бер чарага. Ул бәясен әйтә инде. Шул кадәр ди. Аны әйтә, "Гафуз, кем әле бу?" ди. Башта әйтә 20 мең ди. Аны әйтә, "Гафуз, кем әле бу?" ди. Мәйтәм, "Бу Рифат Фаттахов." Алайса 50 мең ди. Менә төрлечә була. Төрлечә була. Әлбәттә, дөрес әйтәсез, теге хәзер инде миңа эшләү җиңелрәк. Беренче елларда кебек андый авыр түгел. Инде 55 яшьлек кеше күп тәҗрибә туплап килә инде бит. Теге тормыштың инде бик уңайларында күрәсең шактый. Инде ул бит тәҗрибәдә теге, ачы тәҗрибә дигән әйбер дә бар. Исемгә караганда бигрәк тә шул тәҗрибә бит үзен сиздерә. Һәм ул тәҗрибә ул шулай ук бик зур капитал. Бик зур капитал. Ул бик авыр ситуацияләрдә дөрес, аек карарлар кабул итәргә ярдәм итә. Әлбәттә, инде тәҗрибә белән бергә безнең теге эшләгән эшләребез дә бар. Мәсәлән, теге яки бу проектны тәкъдим иткәндә инде, әйтик, шул ук безнең министрлык дәрәҗәсендә булсын, хөкүмәт дәрәҗәсендә булсын, инде булар кем дип, булар эшли алырлармы дигән андый сорау алдыга шөкер инде туймыйдыр. Ягъни инде сезнең исем инде ул нинди дә булса нәтиҗәнең бер күрсәткече турында сөйли һәм хакимият органнарында Рифат Фаттахов һәм аның проекты дигәндә икеләнү хисләре булмый дип әйтәсезме? Әллә бармы әле икеләнү хисләре? Икеләнү хисләре булар эшли алырлармы, юкмы дигән икеләнү юк дип уйлыйм бит. Әлбәттә, теге бу проектны тормышка ашыру җиңел әйбер түгел. Аның төрле яклары бар. Әмма ләкин буларга ышанып тапшырырга юкмы дигән андый зур сораулар туймыдыр дигән өмет бар миндә. Менә сезнең биографияны өйрәнгәннән карап чыкканнан соң мин үзем өчен тагын бер шундый кичкенә генә микән ачыш ясадым. Әле аңа җавап юк. Менә җавабын бәлки сез бирерсез. Сез университетның журналистика факультетында белем аласыз. Татар әдәбияты буенча аспирантурада укыйсыз. Фәлсәфә фәннәре буенча кандидатлык диссертациясе язасыз. Яклыйсыз. Бүгенге көндә милләтара мөнәсәбәтләргә кагылышлы тема буенча докторлык диссертациясын әзерләп ятасыз. Менә фәлсәфи яктан сораганда инде монда кая мантык, логика кая монда? Булар бит барысы да бер өлкәгә карый бит. Булар безнең милли мәдәниятебезгә, милли яшәешебезгә карый бит. Аннары фәлсәфә дигәннән мине тормыш гел шул тема тирәсендә әйләндерә бит. Мәсәлән, мәктәпне укып бетергәннән соң безнең райком партия бар дип танда исән Сауида бит. Алар гел мине күзәтеп бардылар, якташларым. Һәм алар мине бик теләделәр. Теге өлкә комитеты аша
Мәскәү университетының журналистика факультетына Максатчан җибәрергә, Максатчан укырга. Гәрчә минем Казанга бик китәргә теләгән булды, әмма ләкин мине күндерделәр инде. Максатчан җибәргән очракта син хәтта эшле билгесе алсаң да керәсең укырга дип. Керәсең укырга дип. Әмма соңыннан бер вакыт миңа булар әйтә, безнең өлкәнең журналистика факультетына квоталары биткән. Фәлсәфә факультетына бар. Әйдә сине без кертәбез фәлсәфә факультетына. Мәскәү университетының фәлсәфә факультетына. Мин теге бераз кирү имтиханнарын өйрәндем, карадым. Мәдәм юк, мин моны булдыра алмыйм. Гәрчә менә мин хәзер уйлыйм, мин фәлсәфәне дә бәлки эшләгәнә биргән була алыр идем. Әмма ләкин нишлисең, язмыш мине Мәскәүгә түгел, Казанга алып китте. Барбер бит ул сезне фәлсәфәгә китергән. Китерде. Хәтта кандидатлык диссертациясе яклау дәрәҗәсенә китергән. Биографиядан тагын бер моментка игътибар итсәк, сез бит инде менә университетта укыган чордан ук журналистик өлкәсендә эшләгән кеше. Әле мин хәтерлим, менә мин үзем студент вакытта сез Мәгърифәт журналын тәкъдим итү кичәсендә без 12 концертлар залында студент буларак карап утырдык. Анда әле мәрхүм язучы Роберт Абый Миннуллинның бер сүзе истә калган, мин аны бәлкем төгәл генә әйтә дә алмам. Мәгърифәт газетасы Рифат инде үзенең исеме белән Рифат дип әйткән. Мәгърифәт дип әйтте. Шунда әйтте, әгәр дә мин чыгарсам, мөгаен аның исеме Мәк Роберт булыр иде. Менә шул чордан бирле сез журналистикада име иң озын гомерегез дип әйтик инде профессияда менә шушы газетада, Мәгърифәт газетасында 10 елдан якын артыграк булмаса, аннан соң Татарстан журналы шулай ук 10 елга якын име. Менә шулай матур гына эшләп барган җирдән сез инде продюсерлыкка китеп барасыз. Һәм үзегез әле әйтәсез, иртәрәк китәсе калган икән дип. Сез нәрсәгә дә булса соңладыгызмы, әллә ул менә шул соңлау сезне әйтергә мәҗбүр иттеме шулай дип. Инде продюсерлыкка килү ул ниндидер гайры табигый әйбер түгел иде бит. Чөнки мин бала чактан ук мәдәният белән кызыксындым. Мин хәтта теге мәктәп укучысы булган тәкъдирдә дә авылда олы абиларны, апаларны җыеп концертлар оештыра идем. Бу бит шул продюсерлыкның бер оештыру. Ә инде артыкта мин артыкта булырга насыйп булды. Мин 45 көн буе анда безнең 6-нчы отряд быргычлар һәм барабанчылар отряды иде. Мин шул отрядның рәисе идем бит. 45 көн буе мин музыкаль отряд белән җитәкчелек иттем. Бу Худай Тәгалә теге тигезлидер, рәтлидер. Әлбәттә, мин журналист буларак, мөхәррир буларак бик яратып эшләдем. Ул Ленинче газетасында да Мәгърифәттә инде әйткән дә юк, Мәгърифәтне чөнки без теге нулдан башладык һәм ул заманында 17 мең тираж иде бит. Аны менә дөрес әйтәсез, аны саклап калуда бик авыр булды. Әмма без әле бит анда бик яшь идек бит. Ашкынып, энергия ташып тора, ашкынып, ярсуланып эшләдек бит, бөтен көчне биреп эшләдек. Инде Татарстан журналына килгәндә, анда инде мин бераз теге тәҗрибә туплаган идем. Әмма ул журналда эшләү шулай ук миңа бик зур тәҗрибә бирде. Ул журналны без яңарта алдык. Ул журналга яңа формат бирә алдык. Һәм без Татарстан журналына килгәч, аның традицияләре белән элемтәне үзмәдек бит. Чөнки Татарстан журналы ул бит инде безнең коммунист Татарстанда булган, большевик та булган. Ул безнең бит инде республиканың визит карточкасы дәүләт хакимиятның йөзек каша теге органы бит инде. Әлбәттә, мин теге журналист, мөхәррир булып эшләгән, иде журналында да мин эшләп алдым, узак булмаса да. Анда инде яңалык кертә алдык дип уйлыйм. Мин анда эшләгән 1 ел өчен дә уялмыйм. Һәр чорымны горурланып искә алам. Шулай да менә бу журналистика тармагыннан дип әйтегән баш мөхәррирлектән ул китү инде 20 елдан артык дип әйтегән инде журналистика тармагында эшләгән. Моңа бит инде ниндидер яисә бик
кискен генә сәбәп булырга тиештер. Әллә инде бер нәрсә уйламыйча гына китү. Әлбәттә, һәр нәрсәнең инде төрле ягы була, сәбәбе дә була. Әмма ләкин минем тагын бер бик зур кемчилегемме дим, үзенчәлегемме дим, мин командада эшли алмыйм. Сез моны кайчан аңладыгыз? 20 елдан артык баш мөхәррир булып эшләгәннән Әлбәттә, инде командага керергә кирәк булганда. Командага керергә кирәк булып, кемгәдер буйсынырга кирәк булганда. Минем табигатым андый түгел дип. Ягъни сез ялгыз бүре теге. Әлбәттә, шулайдыр. Мин кемгәдер буйсынып эшли алмыйм. Бу бәлки зур кимчилектер дип. Бу бәлки теге карьера үсешенә дә бик зур зыян саладыр. Әмма ләкин инде 55 яшында әйтәсе дә юк. Бәлки менә шул инде 20 ел журналистикада эшләгәннән соң да мине үзгәртеп булмагандыр инде. Мине бәлки балачактан ук та үзгәртеп булмагандыр инде. Инде продюсерлыкка күчү миңа бер дә авыр булмады. Әйтик, без бит инде бу 2009 елда булды. Рәшит Вахапов фестивален без 2004 елда оештыра башладык. Ягъни сез бер кадәр менә шулай тәҗрибә туплап, үзаллап килгәнсез. Татарстан журналыннан китәргә кирәк булганда, миндә кая барып икән дигән сорау тумады. Берни сорау булмады. Мин аңа бик табигый рәвештә, чөнки безнең 2007 елда фонд төзелгән иде инде. Продюсер ул җырчыны халыкка чыгарып, яшь башкаручыны дип әйтик, аны таныта. Шул очракта талантлы яшь башкаручы җырчы параллель рәвештә продюсерны да халык алдында күрсәтә, халык алдында популяр итә. Һәм сезнең ялгышмасам беренче менә иҗади шундый ачышыгыз ул Филис Кахиров белән булды. Сез аны халыкка беренче чыгардыгыз, тәкъдим иттегез. Һәм үз чиратында ул да сезне халык алдында менә шундый күренекле кеше итте. Һәм сез моны шулай икәнен үзегез дә таныйсыз. Һәм ул чорда дөрес булса, сезгә продюсер буларак җырчылар анда яшь башкаручылар чират торганнар. Бүген чират торучылар бармы? Рифат абый, алыгыз инде мине, эшләгез әле минем белән дип. Әлбәттә бар, алай гына түгел, хәтта ки хәзер бит инде продюсерларның эшләү формалары да үзгәрә. Алар элек тә бар иде. Мәсәлән, хәзер шундый күренеш бар, шактый хәлле кешеләр үзләренең я балаларын, я дусларын күрсәтәселәре килә, сәхнәдә күрәселәре килә. Һәм алар хәтта ки продюсерның бөтен чыгымнарын да алырга риза. Бәлки бу елга барырга туры килер. Әмма ләкин мин әле андый адамга барган юк. Ягъни сез әзер түгел моңа. Мин моңа теге акыл белән караганда әзер бит. Чөнки тормыш бара бит, ул өчен барлык. Чөнки теге яшь талантны сәхнәгә чыгару, ул бик зур матди чыгымнарда таләп итә. Әмма ләкин ничектер мин теге эчке күңелем белән моңа әзер түгел. Аннары инде хәзер теге тәҗрибә туплаган кеше буларак, мин җиддирәк карыйм моңа. Загырак уйланам, Һәм хәтта ки яшерен батырын түгел, мин контрактны ел сайын кырысландыра барам. Әлбәттә, үз файдама кырысландыра барам. Чөнки тәҗрибә шуны таләп итә. Мәсәлән, шул ук Филис белән эшли башлаганда, мин аңа контрактны бирдем бит. Һәм әйттем, сиңа нәрсә ошамый, барсын да сызбат дип. Әлбәттә, мин бүген алай эшләмим инде. Акыл. Тәҗрибә. Бездә уңышка ирешкән кешеләрне яратмыйлар. Менә шуннан кирәкмәгән ыгызыгы башлана инде. Иң сыналган алым яшь башкаручы белән продюсерны капма-каршы бәрештерү. Беренче сорау. Бер кем әйткән? Моны бу сезнең сүзләр, Рифат әфәнде. Бигрәк акыл. Бу сезнең сүзләр. Бигрәк акыллы кеше әйтмәкче идем. Акка кара белән язылган. Ничен яратмыйлар? Ничен уңышка ирешкән кешеләр? Бу бит инде безнең әйтү буенча Россиянең традициясе. Әйтик, гомум Россиянең традициясе. Яратмау гына әле бер хәл. Менә безнең бу татар мөхитенә дә соңгы елларда хас мин шуны күзәтәм. Ниндидер теге уңышка ирешә барган кешене яратмау, теге читтән карап яратмыйча торса бер хәл. Әле тәгәрмәчкә аяк тыга башлар бит. Ансы да бар. Бу теге Россиядә дә бу шулай бит инде, бит Татарстанда да шулай, татар мөхитендә дә шулай. Чөнки ниндидер
күнчелек дип әйтим. Аның сәбәпләрен ачыклау бик авыр, ләкин шунысы хак, ул безнең милли үсешебезгә бик нык зыян сала. Продюсерлык бүген республикада кайберәүләр әйтә инде, әле ул башлангыч халәтендә генә, әле ул яралгы халәтендә генә дип. Сез ничек уйлыйсыз, ул яралгы халәтендәме, инде ул яралгыдан чыктымы, инде бирлек төзерлек булгачыннан республикада име анда димәк кешеләр бар конкрет. Бирлек төзелеп бетмәде шул әлегә бит. Бирлек төзү идеясын без аны башладык, ләкин ул аны төгәлләнгән юк. Аның әлегә дә баягы шул сәбәбе продюсерлар арасында бердәмлек юк. Бердәмлек юк. Безнең татар мөхитендә бу бердәмлек юк. Мәсәлән, мин тегене әйткәндә инде безнең продюсерлар бер-берсенә ярдәм итәсе урынга киресенчә иблислек белән шөгыльләнәләр. Безнең менә татар дөньясының тагын бер иң зур проблемасы ул иблислек бездә бик көчле. Мәсәлән, шул ук яшьләрне теге уңышка әз генә продюсер белән эшли башлаган, әз генә уңышка ирешә башлаган. Ул бит яшьләрнең, аларның бит психологиясе әле бик теге тотрыклы түгел, формашым җитмәгән. Һәм башка кешеләр, шул ук исәптән синең коллегаларың, синең хезмәттәшләрең аларны чакырып, читкә алып китеп, хәтта ки ниндидер чараларда бик үзем дә күреп торган читтән әҗибит. Әлбәттә, син аннан сорыйсың әҗибит, нәрсә сөйләштегез? Кызык бит инде. Рифат абый ул сезнең турыда сөйләде, нәрсә сөйләде? Сезне бик начар кеше дип әйтте. Эшләмәсен бер дип әйтте. Ну, менә нишлисең. Шулык минем белән кычалгачып биргән продюсер ул. Әгәр инде менә продюсерлар арасында шундый аңлашу, бергәлек булмагачыннан, андый бергәлекнең кирәге бармы соң? Кирәге бар. Ул бар. Ул чөнки барыбер безгә телебезне теләмибезме? Аны күпчелек продюсерлар аңлый. Безгә ниндидер бер корпоратив теләктәшлек кирәк. Бу инде әйтик шул ук дәүләт алдында да үзенең корпоратив ихтыяҗларын яклау өчен. Бу инде әйтик менә бит әле төрле ыгы-зыгы булып тора продюсерлар башкаручылар арасында. Бу инде шул очракларда да продюсерлар җәмәгатьчелеге үз фикерен әйтсен өчен бу кирәк. Моны инде аңлаучылар арта бара. Аннары безнең татар мөхитендә теге инде яшь продюсерлар да күренә башлады, үзегез күрәсез. Бу да начар түгел. Әлбәттә, алар күпчелеге теге продюсер өчен бик җиңел дип уйлыйлар. Әмма ләкин эшләсеннәр, эшләп барасыннар, тәҗрибә тупласыннар. Бу бары тик уртак эшкә файда гына булачак. Суга керми йөзеп булмый, йөзәне булмый йөзәргә. Мин эстрадада, музыка өлкәсендә зур белгеч түгел. Әмма татар эстрадасының бүгенге торышы белән килешеп бетә алмыйм. Фонограмма, аларның ничек киенүләрен, хәрәкәтләрен, нәрсә җырлауларын аңлатып бетереп булмый. Алар белән беркем дә юньләп шөгыльләнми. Бу сүзләрнең кем тарафыннан һәм кайчанрак әйтелгәнен хәтерлисезме, чамалыйсызмы? Кем әйтсә дә дөрес сүзләр. Рөстәм Нургалиевичның Беләм. Беләсез, ул бит аны менә Рөстәм Нургалиевичның бу сүзләреннән соң бездән үтенә күрә зур процесс башланды. Менә соравым, менә бу сүзләрдән соң, менә бу вакыйгалардан соң татар эстрадасында нинди дә булса үзгәреш, алга китеш булдымы, юкмы? Һәр хәлдә хәрәкәт, җанлану булды. Инде президент дәрәҗәсендә шундый сүз яңгырый икән, бит әйтәр бит әле, президент никогда просто ничего не делают дип әйтә. Президентлар генә әйтмәй, ул бит Рөстәм Нургалиевич бик күп уйлангандыр бит. Ул бит бик күп чит илләрдә була. Чагыштырулар, шул ук төрки дөньяларда була. Шул ук бит инде ул теге казак җырчыларында ишеткәндер, үзбәк җырчыларында ишеткәндер. Ул бит инде аның теге ниндидер бер җан авазы бит. Президент сүзе ул бик зур сүз. Әлбәттә, президент анда индидер бит ни күрсәтмә дә бирмәде, йөкләмә дә бирмәде. Әмма президентның фикере ул уйланырга җирлек салды. Президентның фикере ул бик зур сәяси көч. Әлбәттә, шуннан соң безнең кайбер чаралар да булды. Без мәсәлән шул яңа татар җырын конкурсында шуңа бер җавап итеп башладык. Башка проектларны да, мәсәлән,
Казанда Шәрек базары дигән Төркия эстрада фестиваленең тагын бер максаты безнең өчен шунда, ул теге төрки телле башкаручыларны туплау гына түгел, ул татар эстрадасында үстерү. Безнең бит анда максатыбыз төрки телле башкаручылар үзара аралашсыннар иде. Үзара тәҗрибә уртаклашсыннар иде. Безгә шул ук казах эстрадасыннан, шул ук үзбәк эстрадасыннан, Азәрбайҗан эстрадасыннан өйрәнәсе әйберләр әлегә йомшак итеп әйткәндә бар. Менә бу президентның сүзләреннән соң иҗат дөньясында кем үзенә менә бу фикерне аңлап җиткереп кабул итте, шулар силкенә башлады димәк. Әмма ләкин әле бит президент сүзен акларга да кирәк. Акларга да кирәк. Ул президент сүзенә җавап итеп шундый проект башлау үзе зур әйбер, сүздә зур әйбер. Әмма ләкин бу бик зур җаваплылыкта. Бу бик зур җаваплылыкта. Әйттек инде, президент сүзен файдаланасың икән инде. Ул син аңа аңларга тиеш. Ягъни әле ул бит тамашачы, халык, киң җәмәгатьчелек ягыннан яклау табарга тиештер. Менә булдырганнар эшләделәр. Әлбәттә. Мәсәлән, шул ук безнең фестивальләр бара Татарстан Республикасы президенты ярдәме дигән афиша белән әйбит. Бигрәк тә читкә чыкканда без бик җаваплы карыйбыз. Без бик җаваплы карыйбыз, аның бик югары сыйфаты дәрәҗәдә үтәргә тиеш. Чөнки Алла сакласын, әгәр дә без аны начар үткәрсәк, ул бит әле Вахапи фестивале гына түгел. Без әнә шул хөкүмәтне дә, дәүләтебезне дә, президентыбызны да уңайсыз хәлгә куябыз дигән сүз. Һәм сезнең артта бит әле милләт тора. Әлбәттә. Милләт дигәннән, милләтнең рухи сәламәтлеге турында сүз чыкканда, эстрада һәм андагы вакыйгаларга без битараф калырга тиеш түгел, дип әйтте кайчандыр Рифат әфәнде Фаттахов. Хуш, битараф калмыйбыз ди. Әйме, нәрсә эшли алабыз? Бүгенге көндә бит эстрада тулайым алганда, олар бит ирекле йөзүдә. Җыр безнең татар өчен ул бит инде теге күңел ачу чарасы гына түгел. Инде бу хакта күп тапкыр әйтелде, күп тапкыр кабатланды. Җыр ул татарны татар итеп саклап калган иң зур факторларның берсе. Дин һәм җыр. Инде теге без элеккеге әйтик, совет чорын алыйк, безнең читтәге яшәгән татарлар өчен нәрсә инде? Дин һәм җыр булган. Миллионда мәктәпләр эшләми. Хәтта Хасан Туфанда язган бит. Казан радиосының радиосы бик кечкенә дип әйтә. Ул да радиода барып җитми. Шул дин саклап калган һәм елга 1-2 тапкыр инде килсә, шул Казаннан бер концерт килгән һәм пластинкаларны әйләндергәннәр. Менә татарны татар итеп калдырган иң төп факторларның берсе безнең өчен җыр ул сәяси фактор, күңел факторы гына түгел. Инде нәрсә эшли алабыз дигәннән, әлбәттә ирекле йөзүдә дибез әйбит. Моның өчен инде бәлки әле хукуки нигездә юктыр әйбит. Әмма ләкин мин аны 100 тапкыр әйткәнем бар, мин хәзер дә әйтәм, дәүләт эстрадага тәэсир итәргә тиеш. Моны инде заманында бит Россия күләмендә дә ниндидер хәрәкәт булып алды. Һәм шунда Алла Пугачевалар, башкалар җыелып күтәрделәр, күтәреп чыктылар. Бу демократияны бузу, бу иҗат иреген бузу дип, алай гына түгел. Алай түгел. Эстрада ул безнең милләтнең рухи сәламәтлегенә бик зур тәэсир итә. Ничегендә дәүләт бит теге кешенең физик сәламәтлеге турында кайгырта. Шул ук бит хәтта ки даруларны биргәндә бит тикшерү үтә. Шул ук кибеттә товар биргәндә бит, азык-түлек тәкъдим иткәндә бит 100 тапкырлар лицензия үтә дип 100 тапкыр тикшерелә. Сезнең белән бу юнәлештә менә бу ясылыкта тулысынча килешәм. Мәсәлән, син укып теорияны практиканы бирмичә руль артына утыра алмыйсың, сиңа права бирмиләр, хукук юк. Шуның кебек үк, мәсәлән, сәхнәгә чыгып, халыкка нәрсәдер әйтергә, үзеңнең фикереңне һәм моңыңны, иҗатны җиткерү өчен ниндидер бер үчтүбе кадәр булса да кагаз кирәктер дип уйлыйм мин. Бер яктан менә ул лаеклы, аның хакы бар дип әйтергә. Әлбәттә. Шулай ук икенче яктан бүген бит без башка дөньяда кем яшибез, башка ясылыкта. Менә демократияны кысмыйча, сүз иреген генә кысмыйча ничек эшләргә була шуны?
Ул чагында әйдәгез без азатлыкка да бер нинди контроль ясамыйк. Булсын демократия. Нишләпсең бу демократия? Дәүләт нәрсә дигән сүз? Дәүләт ул мәҗбүр итү системасы. Ул мәҗбүр итү системасы дәүләт. Это институт принуждения. Трибез бетерәмиз. Аның институтлары бар шуның өчен, аның органнары бар шуның өчен. Дәүләт җәмгыятьнең рухи сәламәтлеге өчен дә җаваплы. Бу бит теге Әмма ул сукырлаша булырга тиеш түгел. Әлбәттә, бу бит инде әлеге дә баягы дәүләти куркынычсызлыкның да бер төп элементы. Шуңа күрә бер яктан мин 100 тапкыр әйтәм, безгә теге эксперт формасындамы теге сәнгать советларын кайтарырга кирәк. Ул иң беренчедән башланырга тиеш безнең радио телевидениедан бит. Электә шулай, хәзер дә шулай, әлбәттә хәзер инде теге ул 100% монополист түгел радио телевидение, хәзер бит интернет бар интернетта инде бөтенләй тыеп булмый, бер кирәкми дә бит. Әмма ләкин дәүләтнең тагын бер вазифасы, бурычы һәм бу аны мөмкин дә эшләргә. Ул сыйфатлы продукцияны эшләп күрсәтергә тиеш, күрсәтә ала. Менә чын эстрада, милли эстрада, сыйфатлы эстрада шундый була ала дип әйтеп. Безнең бит әле үрнәкләребез дә юк. Аннар ул теге менә тамашачы шуны кабул итә, тамашачы тегене кабул итә, тамашачы үзе хәл итсен дип кенә әйтү дә дөрес түгел дип. Менә бу мисалдан әйтеп китим әле. Сезнеңчә әйтим әле. Бик һәм акыл иясе Рәшит Вахапов әйткән дип әйтәм. Эстраданың максаты тамашачы артыннан бару түгел, аны үзенә ияртү. Эстраданың я булмаса аерым бер җырчының тамашачы артыннан барамы ул, әллә тамашачының алдыннан аны ияртеп барганын ничек шамаларга, ничек күз алырга, кайдан аның берәр күрсәткечләре бармы, юкмы? Мәсәлән, гади күз белән генә әйтеп буламы? Фәләннең концертына килеп, бу җырчы тамашачы гына ияреп бара. Юк, менә бу җырчы халыкны, тамашачыны үзенә ияртеп бара дип. Бүгенге көндә кызганыч ки, хәтта ки мин әйтер идем, безнең кайбер татар җырчылары тамашачыны теге ничек инде наданлаштырумы, теге дураклаштыру процессы да бара. Ул шул ук теге кабак җырларын көн-төн яңгыраталар бит. Әлбәттә, тамашачы да бит, мәсәлән, көн-төн шул ук бер әйберне биреп торсаң, ул аны әле әйбәт дип тә кабул итәргә мөмкин. Менә монда да әлеге дә баягы без инде әйтәбез теге җырчының, артистның, сәхнә кешесенең социаль җаваплылыгы дип тә әйтәбез. Әмма кай вакытта ул теге базар куйган таләпләр белән 100% турыда килмеш ул. Менә монда да әлеге дә баягы дәүләт үз сүзен әйтергә тиеш. Инде хәзер бит теге Рәшит Вахапов заманы түгел инде җәмәт. Рәшит Вахапов заманында башка идеаллар булган, башка теге эстетик кыйммәтләр алгы планга чыккан, алар бит артистлар да күп булмаган инде. Анда ниндидер теге үзара конкуренция булгандыр инде, әмма бүгенге көндәге кебек түгел әлбәттә. Бүгенге көндә теге яки бу җырчыга син бит халыкны артка өстерисең дип барып әйтүдән бер инде файда юк. Аны хәтта танкит итүдән дә файда юк бит. Аны радиодан танкит ит, газетларга яз, интернетта яз, улаңа ясыннар гына, улаңа реклама гына. Шунда без барыбер әйләнеп кайтабыз, әлеге дә баягы затлы, сыйфатлы эстрада булдыруда дәүләтнең мөһим роль уйнарга тиешлеген. Дәүләтнең моңа мөмкинлеге бар. Сез инде Рәшит Вахаповның иҗат иткән шырын елларын берникадәр әйтеп киттегез, шул шырлар дип. 1940-50 елларны әйтәләр инде татар эстрадасының җыр сәнгатенең алтын чоры булган дип. Гәрчә ул вакытта бердән-бер концерт бригадасы труппасы булган, ул әйеме, бәлки аны инде бердән-бер труппа булган өчен генә алтын дип әйттеләр микән дип тә уйлап куям. Ни өчен алтын чор булган ул? Ул елларда шуннан да безнең татар эстрадасында берничә бертөк кенә теге эстрададан шөгыльләнүче. Менә мин бит аны ул чорда бик өйрәндем. Бер 10-15 ел. Гәрчә безнең татар җырчылары бик булса да, алар менә шул ук Усман Альмиевлар, Менә Булатовалар, алар опера театрында эшли.
Гөлсім апа Сүлейманова радиода эшли. Зифа Басырова Камал театры артисткасы ул соңрак килә. Шуннан да бер 10 ел буйлап безнең татар эстрадасында бердән-бер зур чын мәгънәсендә профессиональ дәрәҗәдә концерт эшчәнлеге белән шөгыльләнүче ул Рәшит Вахапов төркеме. Алтын чор дип әйтүдән беренчедән монда инде без теге аларның тамашачыга нинди продукция бирүдән чыгып бәялибез. Ә ул продукция үрнәкләре бүгенге көндә саклана. Алар бүгенге көндә дә үзенең кыйммәтләрен югалтмаган. Без менә хәтта бу Вахапов фестивале конкурсларындаларның яңгыравы бу табигый. Менә мин хәзер карап барам, безнең инде яшьләрдә бик күп. Хәзер бит безнең менә теге эстрада дигәннән бер күңелле күренеш тә бар. Ул бит тормыш әйләнеп бара. Безнең хәзер милли классик мираска ихтыяҗ арта кебек. Әкрен генә без шул чорга әйләнеп кайту юлында түгел микән? Бер өмет чаткысы. Бар. Чөнки безнең бик күп яшьләребез дә инде мираска мөрәҗәгать итә башладылар. Безнең ретро җырларга мөрәҗәгать итә башладылар. Менә мин тыңлыйм Рәшит Вахаповның бик күп җырларын, шул ук Таң атканда булсын, шул ук Зөләйха булсын, шул ук Яшьлек булсын, шул ук Урман булсын, алар әкрен генә безнең яшьләребезнең репертуарына да керә бара. Монда әлбәттә безнең фестивальнең дә тәэсире бардыр. Салават әйтмешли, җырлаучылар күп, әмма җырчылар аз дигән бер фикере бар аның. Шул ук вакытта менә җырчылар арасында югары интеллектка ия булганнары да мин күп түгел дип әйтер идем. Ягъни менә бүгенге көндә җырчыларны менә шушы югары интеллектта тәрбияләү бу мөмкин эшме? Әллә инде бу бары тик җырчының үзенә бәйләнгәнме? Аның тормыш тәҗрибәсе туплангач кына әле менә шушы интеллектка килер дигән. 40-нчы елларда килеп Рәшит Вахапов татар эстрадасында революциясы. Ул безнең татар халык җырларын башкаруны, җырларыбызны эстрада башкаруны профессионализмга бурып җибәрә. Татар җырын концерт сәхнәсендә башкаруда профессиональ институт булдыра. Һәм соңрак шул ук Илһам Шакировлар, Әлфия Абзаловалар, Хайдар Бигичевлар бу профессионализм дигән әйберне тагын да югары дәрәҗәгә күтәрә. Бу крестүз. Интеллект дигән типага. Мин бер заман Фуат Шакирович Мансуровтан, аны без тамашачыбыз белә, ул гаҗәп дәрәҗәдә зур музыкант һәм бик зур акыл иясе иде. Мин теге журналист буларак аннан бер интервью алдым. Һәм инде теге үземнең бәлки тәҗрибәм аз булу сәбәпле мин аңа бер шундый сорау бирдем, бер наив сорау. Сез ничек уйлыйсыз? Бүгенге көндә татар җырчыларына нәрсә җитми дип? Мен де уйлыйм, бәлки репертуарына әйтер дип, бәлки теге тавыш мөмкинлекләре дип әйтә. Уларда да интеллект җитмәй иде бит. Менә без әйтәбез зур җырчы. Зур җырчы кем ул зур җырчы? Ул әлбәттә бик зур уникаль тавыш иясе. Сүздә юк. Ул әлбәттә бик уста башкаручы, уникаль башкаручы. Әлбәттә аның репертуары мөкәммәл дәрәҗәдә, әлбәттә. Һәм плюс иң төп югары культура. Ягъни югары интеллектуаль культура. Менә без әйтәбез бит, бүгенге көндә ни өчен шундый шырды-бырды җырлар көн-төн яңгырый дип әйтәбез. Димәк, аларны сайлаучылары шундый. Аларны кем сайлый? Башкаручы сайлый. Инде бит ул җырларның мин кайвакытта тыңлыйм. Бу нәрсә әйтергә тиеш икән соң бу җыр белән дип әйтәбез. Аның сүзләре, сөям, яратам. Монда бит бернинди образ юк бит. Монда бит сәнгатьнең сихарифе дә юк. Менә бер яшь җырчы шуны үзенә репертуар итеп сайлый икән. Бу бит инде аның йомшак итеп әйткәндә эстетик дәрәҗәсе турында, ягъни интеллектуаль дәрәҗәсе турында да
сөйли. Рифат әфәнде, җырны теге акча биреп кенә, кызыктырып кына яхшы җыр тудырып була микән дип сорыйсым килә. Ни өчен? Чөнки безнең менә халык күңеленә кереп калган элеккеге, бүгенге көндә бик яратып башкара торган ретро җырларыбыз, әйеме, алар бит инде шулай әйтергә яраса, мәхәббәт аркылы, илһам чыганага аркылы туган иҗат әсәрләре. Бу очракта менә матди кызыксындыру ул ни дәрәҗәдә сыйфатка тәэсир итә ала? Итә ала. Чөнки без бит инде үзебездә өйрәнәбез бу өлкәне бит. Ни өчен яңа җырлар тумый, аралашабыз авторлар белән. Һәм безнең бик күпчелек авторлар нәрсәгә зарлана, бүгенге көндә сыйфатлы әйбәт җырның кадере бетте дип. Аларга беркем игътибар итми, алар беркемгә кирәк түгел дип бит. Һәм безгә тиешле дәрәҗә түләмиләр дип тә. Менә бу конкурслар, мәсәлән, безнең конкурсның премия фонды шактый югары. Безнең анда беренче урынга 200 мең сум без бирдек узган ел. Хәтта ки узган ел, бәлки беренче ел булгангадыр инде, безнең президентыбыз безне яклады, без хәтта 2 беренче урын бирдек, 2,5 сумнан. Бу әлеге дә баягы безнең җырыбызны социаль яклаудың да бер формасы. Социаль яклаудың бит bir юнәлеше ул финанс, матди ягы. Бу да бара ебет. Кызыксындыру чарасы ул һәр вакытта да роль уйный. Ул рәхмәт әйтәсез сиңа әйебит. Ул иҗат кешесе өчен бигрәк тә мөһим әйеме. Һәр кем бит инде үзенең хезмәтен танылуын тели, үзенең кирәкле булуын тели. Ә инде шуның өстенә әле ниндидер матди яктан да сиңа рәхмәт әйтсәләр, ул, мин уйлыйм, иҗат кешеләренә дә бермә-бер күңеллерәк булырдыр. Сезнең уңышлы проектларыгызның берсе дуслык күпере булды дип әйтергә кирәк микән, әле барачакмы, әйтә алмыйм, менә сорау шундыйрак. Заманында инде менә бу фестиваль үткәрелгән чорда татар һәм башкорт эстрада йолдызларын бер сәхнәдә туплап, Татарстан сәхнәләрендә, Башкортстан сәхнәләрендә менә шул ике халыкны тагын да берләштереп һәм иҗат бәйрәме ясалды бу фестивальләр белән. Аны инде әлбәттә ул вакытта бу фестивальне оештырганда бик зур этәргеч ясадылар ике Рөстәм Миңнеханов һәм Башкортстан ул вакыттагы башлыгы Рөстәм Хәмитов. Менә бүгенге көндә күрше республиканың яңа башлыгы Ради Хабиров белән менә бу мәсьәләләрдә борчак пешереп буламы, юкмы? Әлбәттә, бу бик кирәкле проект булып кала да. Инде сез миңа җавап бирдегез, без аны 2 ел эшләдек, ул бик уңышлы барды, хәтта ки без аны Мәскәүнең Кремль сараенда да күрсәттек, һәм аңа ихтиҗ да бик зур. Без аны әлбәттә дәвам итәргә дә бик телибез. Әмма ләкин бүгенге көндә без бу өлкәдә Башкортстан белән уртак тел таба алганыбыз юк. Кызганыч ки, бәлки безнең тарафтан җитмидер бит. Ул бит кешене гаепләү бик җиңел. Кайбер шартларда үзеңнән дә кирәк башларга. Бәлки без тиешле дәрәҗәдә куя алмыйбыздыр бу мәсьәләне әлегә бит. Бу соңгы елларда тукталып тора. Сез шуңа күрә ул сорауны бирәсез. Нишләп тукталды дип әйтмәкче буласыз бит. Мин шулай дип аңлыйм. Бу минем өчен бик авыр сорау. Без әлегә әйтәм бит уртак тел таба алганыбыз юк. Тагын бер сезнең менә башлап йөргән идеяларыгызның берсе ул сезнең тарафтан да һәм башкалар авызыннан да ул ишетелде. Татарстанда музыкаль театр оештыру. Аңлавымча инде ул шулай ук менә ниндидер бер әле сандыкка салып куелды әле бу идея, әле сандыкта ята. Әйтегез әле, музыкаль театрга ни дәрәҗәдә бездә әле менә ихтиҗ бар? Кадрлар мәсьәләсеннән музыкаль театрда эшләүче әймә без әзер моңа. Безнең музыкаль репертуарыбыз әле җитәрлекме юкмы бу музыкаль театрга? Һәм киләчәктә менә бу мәсьәлә барбер кай сыякка таба уңай хәл ителер микән? Музыкаль театр кирәк дип беренчән без инде әйтәбез, безнең бит татар халкы бик музыкаль халык бит. Татар халкы ул күбрәк музыкаль драматик әсәрләр ярата инде бит. Без аны беләбез. Бу җәһәттән дә аннары әлбәттә безнең мәсәлән опера һәм балет театры бу өлкәгә зуррак игътибар биргән булса, бәлки бу проблема күтәрелмәгән дә булыр иде. Бәлкем безнең бит академия театрларында да музыкаль драма әсәрләре куелып килде.
куелып килә. Куелып та килә. Куелып та килә. Алар гына җитмиме, алар гына җитми. Әмма ләкин безнең мәсәлән без бит инде бу проблеманы күтәргәндә башка республикаларның тәҗрибәсендә өйрәндек. Шул ук Үзбәкстан, Казакстан булсын. Аларда музыкаль театрлар, опера театрлары да бар, һәм музыкаль театрлар да бар. Инде теге башкаларында гына түгел, хәтта ки өлкәләрендә дә бар. Алар да музыкаль театрларга бик зур игътибар бирә. Музыкаль театр белән опера театры бер түгел әлбәттә. Һәм музыкаль театр белән драма театры да бер түгел. Музыкаль театрга нигез бармы? Бар, һичшиксез. Безнең кадрларыбыз бар. Инде үзегез күрәсез, мәсәлән, консерватория бетергән бик талантлы яшьләр эш таба алмыйча интегәләр иде. Аларның бит урыны шул музыкаль театр. Репертуар бармы дисез? Безнең беренчедән мирасыбыз да бар иде. Шул мәсәлән, наемщик лаек түгелме? Лаек. Бәлки наемщиктар индидер бераз үзгәрешләр кертергә кирәктер аның эчтәлегенә. Бу соңгы заманда без күрәбез, мондый эшләргә безнең режиссерларыбыз бик теләп бара, кыю рәвештә бара. Бу да проблема түгел. Аннары мин беләм, безнең яшь композиторлар язган кайбер әсәрләрдә шул туданчы ята. Әйтәләр, сабыр итегез, опера театрында быел куйдык инде бер әсәр. 1-3 елдан соң куярбыз. Ихтыяҗ булмагач, ничек нитсен инде? Кирәк түгел икән. Бу бит шул яшьләрне үстерүнең дә бер формасы бит, бер формасы. Мин музыкаль театрны менә шул әлеге дә баягы без сөйли башлаган эстрада театры белән ничектер берләштереп күрәсем килә. Менә без әйтәбез бит, дәүләт монда эшли аламы дип. Эшли ала. Тагын бер юлына без тукталмый калганбыз. Мәсәлән, Якутияда бугай, кайсы республикада дәүләт эстрада театры бар. Мәсәлән, Азербайҗанда бар дәүләт җыр театры бар. Дәүләт җыр театры бар. Дәүләт шөгыльләнә, димәк. Ягъни күрсәткечләр бар. Бар. Мисаллар бар. Менә дәүләт нәрсә эшли ала? Бу юнәлештә дә эшли ала. Ягъни эстрадага бер бит юл күрсәтүче була ала. Бу өлкәдә мәсәлән, ул теге музыкаль эстрада театры дип атыйбызмы, аны исеме белән җисеме турында уйлара кирәк әлбәттә. Ниндидер бер институт кирәк безгә, кирәк. Әлбәттә, мәсәлән, бу идеяны без бер 10 ел элек тәкъдим иттек. Гәрчә ул вакытта. Менә без Рөстәм Нургалиевичта очрашуда булдык Фирус Хакиров белән. Һәм мин анда ул мәсьәләне күтәрдем. Аңа хатта калдырдым. Президентның резолюциясы бик көчле иде. Музыкаль драма театры ачу буенча тәкъдимнәр кертәргә. Бездә бит Бу бит президент сәяси яктан моны яклаган дигән сүз. Кызганыч, гафу итегез. Бюрократлар, чиновниклар бу эшне Менә мин шуны әйтмәкче, бездә кайбер идеялар югары даирәдә яклау тапкан очракта да ул баскычлап башкаручыларда инде ничектер тотлыгып кала. Инде менә берникадәр без яңадан бюрократия тормышка кайтканбыз икән. Бюрократия бик көчәй бит ул. Сәясәткә бераз кайтабыз. 2019 елда сез билгеле бер партияның алдан тавыш бирү чараларында катнаштыгыз. Әйтегез әле, сезнең мотив менә бу дәүләт советына депутат булырга теләүдә нинди мотивыгыз бар дип әйтик. Депутатлыкка ул минем бик катлаулы инде бит. Ул гына түгел. Ул гына түгел, ансын тагын мен әле искә төшермен тамашачыларга. Менә бу очракта. Бу очракта мин анда бер әйткән идем дә инде. Минем принципым нинди бит. Сиңа ошамый икән, тәнкыйтьле. Тәнкыйтьле икән, тәкъдим ит. Тәкъдим итәсең икән, эшләп күрсәт. Мәсәлән, минем әлбәттә анда теләгем бар иде. Мин мәсәлән шул ук мәдәният өлкәсендәге, менә без әлеге дә баягы сөйләгән бик күп әйберләр. Алар бит закон ягыннан хукуки нигездә ныгытылган булырга тиеш. Менә без әйтәбез бит, теге эстрадага дәүләтнең
теге Тәсире. турыдан-туры тәэсир итәргә законлы нигезе юк дип. Аны бит эшләп була. Эшләп була. Аны тәкъдим итә торган Тәкъдим торган итә. кешесе кирәк. Аның- Сез үзегезне шушы рольдә күрәсез. Мин мәсәлән, әгәр дә мин анда депутат булсам, мин ул мәсьәләне күтәрә алган булыр идем. Бәлки аны башкалар да күтәрәләр дип. Әйе. Башка өлкәдә дә теге, әлбәттә бит инде анда бит инде кандидатның инде программасы була. Димәк, теге мин исемлектә бар идем 100 кешенең исемлегендә. Әйе. 80 ничәнче дәрәҗә бит. Ул бит исемлеккә мин кирдем әйе бит. Сезнең депутат булу тарихы бит ул монсы инде әйткәнебезчә беренчесе генә түгел. Беренче курста ялгышмасам укыган вакытта университетта сезне якташларыгыз әле ул вакытта Советлар Союзының югары советы депутатлыгына кандидат итеп күрсәткәннәр. Менә бу беренче курс баласына дип әйтик әле бу чиракта студентка шундый зур ышаныч белдерү ул каян килде микән? Мин аны үземдә соңыннан гына белдем әйе бит. Инде мин Җине бу каян искән? инде бу сорауга теге җавап биреп, әлбәттә ни өчен син депутат булмаң дияр миңа бит. Әйе. Димәк, кирәк дип тапмаганнар. Бу инде минем проблема түгел. Әйе. Минем проблема түгел. Мин шулай дип җавап бирәм. Сез- Инде бу сорауга җавап биргәндә, әлбәттә, ул бер кызыклы бер булды. 1984 елда булды бу. Мин әле укырга кергән булдым микән? Соңыннан менә бер сөйләде безнең якташыбыз Динмөхәммәд Абис Анатолин, ул райисполкомда секретарь иде, шул сайлаулар белән шөгыльләнә. Миңа әйтә, син бит чүт кенә СССР Верховный Советы депутат булмадың ди. Бу ничек булган? Килгәннәр шул теге СССР Верховный Советына кандидатлар күрсәтү кампаниясе бара. Бу хәл Өчкүл авылында килгәннәр инде монда вәкилләр күрсәтәбез Семенов дигән кешене. Семенов инде ул бик данлыклы кеше безнең туган ягыбызда. Ул облисполком рәисе иде. Семенов бик инде икенче җитәкче бит инде ул. Әйе. Дип әйтик. Семеновты күрсәтергә кирәк. Монда торып әйтәләр, Рифат Шабанов дигән кеше, бик актив, милли җанлы кеше иде. Кадәр мәрхүм инде уртан җибакта булсын. Бу торып әйтә, нәрсәгә безгә Семенов? Әйдә Рифат Фаттаховны күрсәтәбез. Ул минем бик популяр чагым районда. Мин Юнкор, Селкор. Әйе. 2 көннең берендә мин чыгам газетада ебет. Рифат Фаттахов, менә ул бит яза. Сез районда танылган ул. Танылган кеше инде. Мин әйтәм бит. Безнең атнага 3 тапкыр чыга иде газета. Шуның берсендә һичшиксез мин була идем әйе бит. Мин бик актив идем әйе бит. Шуңа күрә инде һәм тегеләр нәрсә? Бәлки ул вакытта бит 80нче еллар демократиядә кирен генә исә башлагандыр әйе бит. Шунда алар күтәрәләр Семеновны түгел, Рифат Фаттаховны күрсәтәбез. Сез буларның берсен дә белмисез? Белмим юк. Аннары миңа Динмөхәммәд Абис Анатолин сөйләде, ул минем укытучымның ире иде, әйе бит, Ләйлә Фатиховнаның. Ул әйтә инде, мин икенче көнне бардым инде анда, мине җибәрделәр, ул бит булмаган нәрсә дип. Ничегенде? Облисполком рәисе урынына бер ниндидер теге бала чагана күрсәтәләр. Ну, ертып аттык инде диләр инде протоколда. Депутат булмасагыз да сезгә бит әле үзегезнең фикерегезне әйтергә бүген мөнбәрләр җитәрлек. Җитәрлек. Менә шуларның берсе Татарстан президенты каршындагы сәнгать советы әгъзасы. Менә сез бу советның әгъзасы буларак бу советның эшчәнлегеннән һәм килеп чыга инде үзегезнең эшчәнлегегездән ни дәрәҗәдә канәгать бүген? Беренчедән, Дәүләт Советы ул президент җитәкчелегендә көн саен җыелмый инде бит. Без аның 1-2 тапкыр җыелдык, әлбәттә хәрби пандемия да бар. Әмма ләкин бу совет әгъзалары бит алар эксперт ролен үти. Алар теге яки бу тәкъдимнәрне формалаштыра. Һәм мин шул президент каршындагы Мәдәният һәм сәнгать советы әгъзасы буларак үз фикерләремне рәсми даирләргә еш җиткерәм. Менә без теге сөйләштек инде бу темага. Министрлык булсын, мәдәният министры булсын, хөкүмәт булсын, хәтта Рөстәм Нургалиевичнең үз исеменә дә еш кына теге яки бу фикер белән мөрәҗәгать итәргә туры килә. Алар буенча шактый кызыклы уңай йөкләмәләр бирелә. Сез инде тарихта шартлы фигыль төшенчәсен юк һәм була алмый дип әйтәсез, яратмыйсыз, әмма ләкин Нижегар өлкәсеннән танылган Рәшит Вахапов дигән җырчы чыкмаган булса, Рифат Фаттахов нинди шәхес белән эшләр иде микән бүген? Кемне күтәргән булыр иде микән? Ходай Тәгалә һәм тарих күрсәткән булыр иде. Әлбәттә, Рифат Фаттахов теге
Шулай ук бик актив, социаль актив шәхес булып калыр иде дип уйлыйм. Рәхмәт ачыктан ачык фикерләрегез өчен. Сезнең иҗатыгызда зурдан уңышлар телибез, сәламәтлек һәм безнең татар мөхитендә, татар дөньясында, татар эстрадасында сезнең тарафтан ачылган яңадан яңа җырчыларны көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә.